Актаныш районында Татарстан һәм Башкортстан мәдәнияте үсеше турында эшлекле сөйләшү узды. Күчмә утырыш Татарстанның дәүләт киңәшчесе, республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев туган авылында башланып китте. Тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Игра, в котором я создал виртуальный макет Болгара, где человек или игрок сможет посетить. Татарстан тарихи җәүһәрләренең икенче яңгырашы цифрлы платформада. Борынгы хәзинәләрне хәзер компьютер уены квест форматында. Мәсәлән, Болгарга дөньяның теләсә кайсы почмагыннан эләгергә мөмкин. Карта рус, татар һәм инглиз телләрендә. Нужно будет найти друга под названием Акбуры. Әлеге уен берничә баскычлы. Башта Акбурыга булыстан табарга кирәк. Ул авылны шөрәледән сакларга булыша. Квестта шулай ук аждаһа да бар. Депутатлар ике республиканың парламент җитәкчеләре Фәрит Мөхәммәтшин һәм Константин Толкачев рәислегендә мәдәниятләр багланышы үсешендә туган телнең роле темасына фикер алышты. Гимназия мәдәният йөртүчәнлеге белән танышты. Предлагаем закрепить сам правовой статус этнокультурных образовательных организаций и законодательно установить возможность не закреплять такие школы за конкретными территориями района или города. В таком случае те родители, которые хотят, чтобы их ребенок обучался на родном нерусском языке, например, на башкирском, татарском, удмуртском или любом другом, смогут отправлять своего ребенка в такую школу, независимо от места жительства. Мы всегда ближе всех считали для себя братский башкирский народ. Башкортостан – эту республику, с которой нас связывают вековые связи, обычаи, традиции. Поэтому мы так часто встречаемся с руководством Башкортостана. Это основополагающие вещи для развития многонационального общества. Очрашу нәтиҗәсендә резолюция кабул ителде. Монда ике республиканың да тел мәсьәләләрен хәл итәргә ярдәм итәчәк төп пунктлар бар. Аннары документ республика парламентыннан федераль законга күчереләчәк. Регина Сафиуллина, Ләлә Зайнуллина, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.